da şiirler, bunlar milli yaptan, Tatarlık yağından başta yasagan bizning işmekarlar. Bunlar Qozon var. Ayı barabız. O'zimiznikilar. Bular Müslümden Boshqirdiston kelganlar. Müslümler. Ağıllarda bazı gülü, yol boyuna bana sikenler. Neşkallar. Elhamdülillah. Ora önünde Qozonda yol tetib turadi. Rahmat, Muratsi. Assalamu alaikum. Neşkallar. Альхамдулилля, Аллаха шүкір. Вот у нас проект «Аваларға ярдәм». Мы 3 года уже развозим благотворительную помощь по деревням и обратили внимание, что бабушки и дедушки, молодежь много занимаются рукоделием в деревнях. Ну, не могут продавать. Вот у нас очень активно развиваются сейчас маркетплейсы. Мы стали у них это все выкупать. Мы сами на свои деньги выкупаем, формируем вот такие подарочные наборы и продаем на маркетплейсах. Muhtaram Rüstem Nurgaliullah, hürmetli oturuşta katılışçılar, 10-cı bütün Россия Татар ауылдары эшмәкәрләр җыенын пленар утырышын ачып җибәрергә рөхсәт итегез. 2012 елда Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиулла Миңнеханов хәйр фатихасы белән башланып киткән bütün Россия Татар авыллары эшмәкәрләр җыеннарының 10-чысын уздырабыз. Һәр елдагыча безнең утырышта Президентыбыз шәхсән катнаша һәм Рөстәм Нургалиевичне сәламлыйбыз һәм барыбыздан да зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Muhtaram Президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, кадерле кунаклар, безнең өчен бүген данлы көн. Кырым тарихи туган җиренә әйләнеп кайтты. Республикабыз һәр вакытта да Кырымга, Бакчсарай районына, анда яшәгән татарларга, Кырым татарларына һәр вакытта да ярдәм итеп тора, торак булып тора. Шуңа күрә без инде аның белән горурланабыз. Һәм шул ук вакытта әйтәсе килә, менә үткән ел республика икътисады өчен уңышлы булды. Тулай төбәк продукциясе 3,8% артты дип әйтергә була һәм ул 3 триллион 555 миллиард сум тәшкил итте. Авыл хуҗалыгы продукциясе аның 237 миллиард иде. Biz инде белеп торабыз, безнең республика Россия күләмендә сөт җитештерү буенча 1нче урында тора, бәрәңге җитештерү үстерү буенча 2нче урында тора. Шуңа күрә илнең икътисади тотырлыгын һәм азык-төлек бәйгесен тәэмин итүгә барыбызга да лаеклы өлеш кертергә, бердәмлек күрсәтергә дә җәмәгать кирәк. Россиягә каршы санкциялар җитди чикләүләргә китерде. Чит ил икътисады эшчәнлегендә дә, продуктларны экспортлау өлкәсендә дә барлыктан да килеп чыкты. Алдыбызда мөһим бурычлар тора. Сәүдә һәм икътисади төбәк-ара элемтәләрне ныгыту, дөнья базарына чыгуның ябылу белән бәйле булган югалтуларны компенсацияләү. Бергәләп без барлык авырлыкларны да җиңә алабыз. Быел авыл эшмәкәрләре җыенын 10-чы тапкыр уздырабыз. Бу үзенә күрә бер нәтиҗә ясарга да җитди сәбәп. Конгрессның әлеге чарасын уңышлы проект дип тә бәяләргә була. Авыл тормышы үз үзгәрешләрен кичергән чорда халык арасында чыккан булдыклы кешеләр яңаша эшли башладылар. Bütün Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены шундый милләттәшләребезне табып, аларны туплап, мөһим майданчыклар булдырды. Без чыршабыз, җыелышабыз, сөйләшәбез, белешәбез, уртаклашабыз һәм аны үзебезнең эштә кулланабыз. Эшмәкәрлек барыбыз өчен дә ул җәмәгать яңалык. Бу өлкәдә алдан сызылган юллар булмады. Һәркем үз сукмагын үзе салды. Шуңа күрә сезнең тәҗрибә барыбыз өчен дә стимул була. Biz Россия төбәкләрендәге тәҗрибәне җентекләп өйрәнәбез. Республика кайбер проектларны алабыз, менә алар арасында гаилә фермалары да проекты.
Эшмәкәрлек хәрәкәте җәйлә барган сайын район хакимиятләрендә яңа бурычлар куела. Нинди генә җитди бурычлар куелса да, эшмәкәрлекне үстерү районнар арасында аерма зур. Аларны тарайту, эш нәтиҗәләрен күрсәтү өчен бу яхшы резерв. Соңгы елларда бик аяныш күренеш күзәтелә. Авыллар картая. Әлбәттә, иске карашларга корылган авыл тормышы яшьләрне җәлеп итә алмый, эшмәкәрлек ул яңалык. Яшьләрне авылга төпләндерергә телибез икән, бердән-бер юл аларга заманча яшәү мөмкинлекләрен тудыру. Заманча яшәү усулын бүген яшьләр бик яхшы белә. Авылдан чыккан яшь кешенең җиһазланган матур йортта, җитешкән инфраструктуралы авыр җирлегендә яшәргә теләге аңлашыла. Бит җәмәгать яхшы тормыш күктән төшми, аның өчен күп хезмәт кертергә кирәк. Һәр авылда эш урыннары булдыру җирле хакимиятләрнең үстен бурычлары булып тора. Бүген авыл мәсьәләләре нык кискенләште. Соңгы елларда республикада авыл тормышын яхшырту максатларында бик күп программалар тормышка ашылды. Менә шундый зур инвестициялар кертелде. Авылларга газ кертү, юллар салу, чиста су программасылары, электр челтәрләрен камилләштерү, мәдәният йортлары һәм башкалар төзүләр булды. Без үзебезгә сорау бирәбез, кем өчен эшләнәсен бу дип. Әгәр объектларны эшләтүче һәм кулланучы яшьләр булмый икән, без бөтен тырышлыгыбыз бушка булып чыга бит инде. Димәк, авылларда яшьләрне төпләндерү программасы булдыру бик мөһим. Бу программа бөтен тармакларның мөмкинлекләрен берләштерүче комплексны проект булырга тиеш. Бүген Татарстан авыллары заманча элемтә белән дә тәэмин ителгән, киң интернет челтәрләре эшли. Монысы да авылны заманча яшәтү аңлата һәм күрсәтә. Җитештерелгән продукцияны җыеп, аның урнаштырып оештыру эшмәкәрләрнең үстерү өчен иң зур шартларның берсе. Үз вакытында уңышлы эшләгән кулланучы кооперативлары да бар иде. Без аларның тәҗрибәсен яңа шартларда файдалана алмадык. Базар шартларында бер кемнең дә монополиясе булырга тиеш түгел. Җитештерүчеләрнең кем күбрәк түли, шуңа сатырга хакы бар. Бу базар икътисадының төп принципы. Хакимиятләр алдында эшкуарлар белән берлектә авыл продукциясын сәүдә сферасына чыгару системасын булдыру бурычы тора. Яңа технологиялар керү сәбәпле турыдан-туры җирдә эшләүчеләрнең саны күзгә күренеп кими. Шуңа күрә авыл хуҗалыгында заманча технологиялар кулланып яшәүче яшьләр тәрбияләү төп бурычларның берсенә әйләнә. Минемчә, сезнең шундый тәҗрибәбез авыллардагы мәктәп балаларына да барып җитәргә кирәк. Әгәр аларның бер өлеше сезнең ярдәм белән кәсеплек юна басса, бу игелекле гамәл булыр иде. Әлбәттә, үз көче белән аякка баскан һәм уңыш эшләп килүче эшмәкәрләр, базар шартларында эшләп, җәмгыять алдында абруйлы казанган кешеләр яшьләр өчен матур үрнәк. Безнең халык гомер-гомергә буыннар элемтәсе булган һәм ул бүген дә бар. Алларга хөрмәт милләтнең рухи нигезе. Бу уңайдан милләтебезнең тагын бер рухи терәге турында әйтергә кирәк, ул ислам дине. Соңгы елларда республикаларда 2000ләп мәчет сафка басты. Бу изге гамәлдә залда утырган милләттәшләрнең дә өлеше зур. Дини нигезе булган авыллар бәхетебезгә бүген йөзләгән. Аларның тәҗрибәсен киңрәк таратырга кирәк. Шул ук вакытта дини гаиләләрдә балалар күп була. Авылның киләчәге турында уйлаган һәр кеше яшьләрне шул мөхиттә тәрбияләү, төпләндерү юлларын табу мөһим булуын аңлый. Кайбер район җитәкчеләре белән дигәндә дәүләт субсидияларын файдаланып, менә авыллар үстергән дигәндә, аларны авылда яшәүчеләр район үзәкләренә күчерелә. Әлбәттә, бер караганда бу җиңел кебек. Район үзәкләре зурая, авыллар әкренләп кенә кими бара. Моның нәтиҗәсе бер инде җәмәгать белеп торабыз, елдан-ел авыллар тагын да бушаячак. Әгәр дә шәһәрдә сатылмаган фатирлар саны арткан заманда авыллар торак төзелеше буенча узган гасырда кала бирә. Чөнки ул төзелешләр халкының үз җилкәсенә төшә. Шуңа күрә яшьләрнең шәһәргә тартылуы гаҗәп түгел.
Әгәр дә инде без алдағы елларда муниципалитет хакимиятләре аша дәүләт субсидияларын район үзәкләрендә генә түгел, авылларга юнәлтә алсак, торак һәм эш урыннарын булдыруын ныклап тотынсак, бу бик изге булыр иде. Дөнья тәҗрибәсе күрсәтә, бизнес бер гаиләдә буыннан-буынга кичә торган хәзинә. Бу авыл эшмәкәрләре өчен аеруча мөһим, чөнки аларның авылдашлары үз халкында аерым җаваплылыгы бар. Гаилә фермасы темасы. Үз вакытында без гаилә авылында булып, анда 9-10 сыер асраучы йөзләгән гаилә фермалары эшли һәм шуның белән без танышып шатланган идек. Безнең республикада гаилә фермалары эшли башлады, ләкин без 2нче ел белән әкрен генә киттек. Дәүләт ярдәме белән 50-шәр, 70-шәр, хәтта 100-әр баш сыерга исәпләнгән фермалар кырдык. Анда инде халыклар саны бер гаилә генә алышны алып бармый, кешеләр яллап эшләргә туры килә. Хәзер инде хуҗалыкта 5-8 баш савым булган сыерларга тиеш дигән чикләүдә кабул иттек. Күпме мал асрарга кирәклеген тормыш үзе билгели. Авыл кешесе бер сыер асрыймы, 2-не, 3-неме, булар барысы да җәмгыятькә, республикага файдалы. Мондый хуҗалыкларда дәүләт ярдәменә лаек. 30 ел нигезендә базар шартларында яшәсәк тә, эшмәкәрлек әле киң җәелеп китә алмады. Әлеге эшне без бергә тотынсак кына йырып чыгачакбыз. Шуның бурыч итеп алыйк, җәмәгать. Бүгенге мәктәп баласы киләчәктә авылның шын терәге булырга тиеш. Гореф-гадәтләреңә, динеңә ничек яратырга, ничек булырга кирәк, балаларны ничек тәрбияләргә кирәк, эшне ничек итеп алып бара кирәк. Сез бит кемнәндер ярдәм көтмисез, сез үзегез үрнәк булып ярдәм күрсәтәсез. Менә ул мәчетләребез авылларда, ул мәктәпләребез, ул биналарыбыз, алар барсы да сезнең хезмәт белән, сезнең кебек менә эшмәкәрләр белән алар күтәрелә. Әлбәттә без Татарстанда ничектер үзебезнең динебезгә, милләтебезгә программалар эшлибез, авылларыбызга ярдәм күрсәтәбез. Бүтән өлкәләрдә бу мәсьәләдә безнең коллегалар бу мәсьәләгә бөтен җирдә дә алай итеп карамый. Менә сез үзегез кемдәндер көтмисез һәм күп кенә урыннарда үзегез бер терәк буласыз булган андагы хуҗалар өчен. Менә ышанычлы терәк, менә кайда хуҗа бу әйберне агынай, безнең татарлар ул җирдә ул җитәкчеләргә үрнәк булып калалар, терәк булып калалар. Шуңа күрә сезгә һәммәгезгә дә рәхмәт. Менә шулай безнең очрашырга мөмкинлек булу. Аннан соң без бит инде сез килгәндә әзерләнеп алабыз, сезне ниндер районнарыбызга чыгабыз, аралашырга һәм сезнең эшләгән эшләрегезне үзебез өчен язып алабыз. Менә мин гына утырдым, үземә ниндер ниләр язып, менә нәрсәгә игътибар итәргә, нишләргә кирәк. Шуңа күрә хуш килдегез, үзегезне саклагыз, дөньялар тынычлансын, ул тынычланыр. Вакытлар бик җиңел түгел, аңа карамастан бернинде дә куркынычлык юк. Менә җылылыгыбыз бар, ашарга ризыкларыбыз бар, эшебез бар. Менә шуңа күрә Ходай үзенең кудрәтеннән безне ташламасын. Без үзебезнең хезмәтебез белән, үзебезнең тырышлыгыбыз белән, үзебезнең менә Россия хөкүмәтенә менә ничек булырга кирәк, үрнәк булырга тиеш. Сезгә һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Татарстан Республикасы президенты указы нигезендә татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе, актив иҗтимагый эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән Мордовия Республикасы татарлары Аксакаллар шурасы рәисе Бикмаев Шамил Зәкәрия улы бүләкләнде.